Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Карантинга мәктәп укучылары да китә башлаган. Чаллыда ОРВИ белән авыручылар саны 80%-ка арткан. Шәһәрдә урам себерүчеләрнең җитмәве сизелә. Бу нәрсә белән бәйле? Чаллыда узган атна эчендә ОРВИ белән авыручылар саны 80%-ка арткан. Роспотребнадзорның җирле бүлеге хәбәр иткәнчә, 9000-га якын очрак теркәлгән. Грипп әлегә ачыкланмаган, әмма вируслы инфекцияның йогышы югары булу сәбәпле карантинга мәктәп укучылары да китә башлады. 33-нче мәктәп балаларны өйдә укытырга җибәргән уку йортларының берсе, башкача әйткәндә, коммунитта берничә көн дәвамында эшкәртүләр уздырган вакытта сыйныф укучылары өйдән укый дигән сүз. Барлыгы мәктәптә 750 бала белем ала. Директор Ольга Силаичева сүзләренә караганда, атна башында 5 сыйныф өйдән укуга җибәрелгән, ә бүген аларның 3-се мәктәпкә кире кайткан. Барлык укытучылар коллективы яңа коронавирус инфекциясенә һәм гриппка каршы 100%-ка прививка ясаткан, дип тә билгеләп үтте мәктәп директоры. Тик шулай да 3 укытучы больничныйда. Учителя с медработником в течение дня контролируют самочувствие детей. Также проветривание обязательно. В младших классах у нас детки носят чесночные амулеты, лук, чеснок у нас обязательно в классах присутствует. Старшие дети уже, конечно, этого стесняются и используется пихтовое масло. В столовой очень часто дают витаминные салаты. Хәзерге вакытта күп еллык күрсәткечләр белән чагыштырганда авыру дәрәҗәсенең эпидемия бусагасыннан бераз артуы күзәтелә дип сөйләде шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бариев. Шулай итеп 22 ноябрьдән 28-на кадәр шәһәр шифаханәләренә 8730 граждан, шул исәптән 6138 бала мөрәҗәгать иткән. Бариев сүзләренә караганда, бу авырулар санының иң нык арткан чагы түгел әле, ул ел ахырына көтелә. После того, как школьники вернулись после каникул, произошло рост заболеваемости среди школьников. Рекорд был у нас 139 классов в 35 школах. На сегодняшний день у нас разобщено 89 классов в 30 школах по состоянию на 1 декабря. 89 классов в 30 школах. Это 16,9 учащихся болеют острыми респираторными вирусными инфекциями. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, укучыларның 20% булмаса федераль санитар кагыйдәләр таләпләренә туры китереп, мәктәп директорлары сыйныфны дистанцион укытуга күчерә торган мустакил карар кабул итәргә хокуклы. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Айдар Мусин, Яңалыклар. Статистика белән танышыйк. Соңгы тәүлектән Татарстанда яшәүче 236 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда тагын 14 яңа очрак теркәлде. Шулай итеп 2 декабрьгә Татарстан буенча барлыгы 38524 очрак билгеле. Аларның 32600 терелгән, 270 узган тәүлектә. Кыш җитү белән урам җыештыручыларга кытлык сизелә башлады. Идәрә итү компанияләре аеруча ноябрь ахырында күпләп кар яугач авырлыклар килеп чыкты ди. Хәзер урамда кар янә эреде, бераз эшләр кимеде сыман, тик синоптиклар алдагы көннәрдә тагын һава торышының үзгәрүе хакында сөйли. Кадрлары җитмәү мәсьәләсен Чаллыда ничек хәл итәрләр соң? Теманы хәбәрчебез Лилия Хәбибҗанова дәвам итә. Анна Слесареваның эш көне иртәнге сәгать 3-тән башлана һәм шулай кичкә кадәр дәвам итә. Күптән түгел генә ул умыртка сөягенә операция кичергән. Шуңа да карамастан өйдә узак утыра алмыйм ди. Акчасы да кирәк, хәрәкәтләнәсе дә килә ди шәһәрдәшебез. 15 ел эчендә ул үз һөнәрен яратып та өлгергән. Сейчас не хватает очень народу. Никто к нам не идет. Все боятся непрестижности, наверное, еще чего-то. И поэтому очень на человеке по 16 подъездов. И то не успевает, потому что нету никого, никто не идет. Остались в основном бабушки, пенсионерки у нас. Әлегә кар көрисе юк, эшләр бераз кимегән сыман. Тик узакка булмас ди Маргарита Хафизова. Күпләп карлар ява башласа, ял көннәрендә дә чыгып эшләргә туры киләчәк. Хәтта балалар ярдәм иткән очраклар да булган иде шәһәрдәшебез. Бик авыр эш. Физически эш авыр. Сәламәтлек булса эшләргә була, сәламәтлек булсын инде. Хәзер ничә ел эшлисез соң инде? 32 ел эшлим монда. Булник булып. Урам җыештыручылар җитмәүе аеруча кыш көне сизелә башлый. Хәзерге вакытта Римжилстрой идарә итү компаниясендә 20%лап урам себерүчеләр җитми. Шуңа күрә күбесе 1,5 ставкага эшләргә мәҗбүр. Хезмәт хаклары 25 000 сумга җитә. Мы предоставляем людям
официальное трудоустройство, полный соцпакет. Каждому работнику подходим индивидуально. То есть мы готовы помогать, решать проблемы. Зарплата выплачивается вовремя, день в день. То есть задержек у нас не бывает. Ремжилстрой идарә итү компаниясе кадрлар проблемасын хәл итү өчен төрле чаралар күрергә тырыша. Эшкә урнашканнарны хәтта вакытлыча фатир белән дә тәэмин итә. Тиздән урам себерүче шеринг программасын кертмәкчеләр, ягъни кар көрүдә ярдәм итәргә шәһәрдәшләрне дә чакырачаклар. Бушлай түгел әлбәттә. Хезмәт хакы түләнәчәк. Мондый яңалыкка Чаллы халкы ничек карар, әлегә билгесез. Лилия Хәбибҗанова, Айдар Мусин, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номерын тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp аша да юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 839 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Татарстанда гамәлгә ашырыла торган безнең ишегалды программасының рәсми Instagram аккаунтында декабрь башында ук 2022 елга төзекләндерү программасына кергән йортларда яшәүчеләр белән беренче очрашулар узачак дип хәбәр ителә. Булачак җыелышлар турында идарәче оешмаларга подъездагы белдерүләр ярдәмендә хәбәр ителәчәк. 2022 ел программасына кергән ишегалларын төзекләндерү яздан башлана. Бу процесска халыкның җәлеп ителүе безнең ишегалды программасының мөһим өлеше. Биредә яшәүчеләр конкрет проекты карарлары кабул ителгәнчә ишегалын үзгәртеп кору буенча үз теләкләрен белдерергә тиеш. Бу башлангыч этапларда төрле мәсьәләләрне нәтиҗәле хәл итәргә мөмкинлек бирәчәк. Шуңа күрә фикер алышуларда яшәүчеләрнең мөмкин кадәр күбрәк катнашуы мөһим. Кагыйдә буларак очрашулар кечкенә генә составта урамда уза. Шул ук вакытта фикер алышуларда катнашучылар дистанцияны үтиләр, саклану чараларын йөртәләр. 2022 елда гамәлгә ашырылачак ишегаллар исемлеге әле формалаша. Сезнең ишегалды программага кергәнме юкмы икәнлеген двор.татар сайтынан төзекләндерү картасы бүлегендә карарга була. Элегрәк без 2022 елга төзекләндерүнең башлангыч исемлегенә 81 Чаллы ишегалды кертелгәнен хәбәр иткән идек. Чаллының күренекле әниләре игътибар үзәгендә булдым. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев әниләр көне уңайнан күп бала һәм ятим балалар тәрбияләүче төрле өлкәләрдә зур уңышларга ирешкән асыл затларыбызны тәбрикләде. Табиблар, тәрбиячеләр, пешекче, укытучылар, трамвай йөртүче, җылы очрашуга барлыгы 24 шәһәрдәшебез чакырылы иде. Шәһәр мэры әниләрнең гаиләдә бала тәрбияләүдә никадәр әһәмиятле урын алып торуын һәм Чаллы үсешендә зур роль уйнаганын ассызыклады. Әзерге вакытта без ирем белән 3 бала тәрбияләп үстерәбез. Өчесе дә малай, 2 игезәк, Саид белән Диас һәм олысы инде безнең Данияр. Данияр 7нче класста укый, англис теле белән шөгыльләнә. Күп кенә конференцияларда алдагы урыннар алып кайтты ул безнең. Без аның белән бик горурланабыз, бик шатбыз. Кечкенә балаларыбыз инде садикка йөри. Саид белән Диас аларга 6 яшь, бассейнга йөрергә яраталар, шахматы белән бик кызыксынып уйныйлар. Тәнәфессез һәм бер ялсыз 30 сәгатьлек эфир күңел радиосының еш популяр алып баручылары Татарстан радиолары рекорды китабына керү өчен тырышачаклар. Алар эфирга 9 декабрь иртәсендә чыга һәм 2 тәүлек буе микрофон алдыннан китмей эшләячәкләр. Шуны искәртәбез, алып баручыларга эфирда 30 сәгате буе эшләргә шулай ук билгеле бер кагыйдәләр һәм шартларны үтәргә туры киләчәк. Әлегә туктаусыз марафон гадәти эфирдан аерылып торачак. Программада онлайн концертлар, җылы әңгәмәләр, бүләкләр уйнату, туры эфирда тыңлаучылар белән аралашу. Татар эстрадасының танылган йолдызлары Илсаф, Илмира Нагыймова, Илшат Хамадиев, Руслан Кериметдинов, Зарина Хасаншина, Радиф Зарипов бу көннең көтеп алынган кунаклары. Без сезнең исегезгә төшерәбез, коронавирус инфекциясе белән авыручылар саны арта. Прививка ясатырга ашыгыз, чөнки ул вирусны яктырмас өчен иң ышанычлы ысул. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Татмедиа газета журналларына язылган өчен кар күри торган җайланма, телевизор һәм башка бүләкләр от. Иң зур бүләк шифалы су Ижминводага 2 кешелек юлама. Гаризалар бу елның 22 октябрьнан 2022 елның 21 гыйнварына кадәр кабул ителә. Бүләкләр уйнату 2022 елның 11 февралендә узачак. Газета журналларга почта бүлекчәләрендә, шулай ук Татмедиа сайтының подписка бүлегендә язылырга мөмкин. Акция турында мәгълүмат tatmedia.ru сайтында. Реклама. Яшь чикләве 16+.